Сәлем. Син де минем шикелле сихри утрауларга, төрле илләргә, башка материкларга сәяхәт итәргә хыялланасыңмы? Хыялларны бергә чынга ашырыйк, достым. Бүген без Төньяк Америка белән танышабыз. Син инде Көньяк һәм Төньяк Американы Панама бугазы тоташтыруын беләсеңдер. Ә менә башта Көньяк һәм Төньяк Америка ике айрым континент булып, бары тик 8 миллион ел элек кенә кушылулары турында белә идеңме? Америка материге 1492 елда очраклы рәвештә испан диңгезчесе Христофор Колумб тарафыннан ачыла. Диңгезче Һиндстанга юл эзләгән вакытта яңа дөнья ача. Соңрак аны Америка Веспуччи хөрмәтенә Америка дип атыйлар. Төньяк Америка безнең планетаның 3нче материге. Ул экваториаль поястан кала, барлык климат поясларына таралып урнашкан, һәм бу климатта шактый зур аермалар китереп чыгара. Мәсәлән, әгәр син материкның төньягына юнәләсең икән, калын киемнәреңне алып барырга кирәк. Чөнки материкның бу өлешендә томаннар һәм кар бураннар еш кунак була. Әгәр көньякка барырга телисең икән, Кояштан саклаучы күзлек һәм җиңел киемнәр кирәк булачак, чөнки монда ел әйләнәсе эссе кояшлы көннәр. Яр буйларында утрауларда бик еш явым-төшем күзәтелә. Төньяк Америкада 30 меңнән артык төрле үсемлекләр үсә. Шулар арасында уникаль үсемлекләр дә бик күп. Мәсәлән, ләлә агачы. Килешәм, бу бик сәер яңгырый. Бакчада үсә торган лаля чәчәкләрен күз алдына китер. Хәзер аларның күләмнәрен 7 тапкырга арттырып кара. Аннары аларның 30 метр биеклектәге агач башына урнаштыр. Күз алдына китерүе дә катлаулы хәтта. Төньяк Америкада менә шундый үзенчәлекле агачлар бик күп. Һәм тагын бер кызыклы факт. Дөньядагы иң зур гигант агач статусы хаклы рәвештә мәңге яшел торучы ылыслы секвойя агачына бирелгән. Аның озынлыгы 110, диаметры 20 метрга җитәргә мөмкин. Иң карт секвойя агачы 2000 елга кадәр яши. Ул Төньяк Американың милли хәзинәсе булып санала. Американың хайваннар дөньясы да гаҗәпкә калдыра. Шуларның берсе көнгәрә сыман күсе, яки Америка тушканчыгы. Алар башка хайваннардан бөтенләй су эчмәүләре белән аерылып тора. Аларга үзләре ашый торган орлыклар составындагы су да җитә. Бөтен дөньяга билгеле булган Миссисипи елгасы да, Ниагара шарлавыгы да монда урнашкан. Төньяк Американың тагын бер символы Аризона штатындагы Гранд каньон, Бөек каньон. Ул 445 километрга сузылган, киңлеге 29 километр. Иң кызыгы, аның размерлары артуга таба бара. Каньонның нәрсә икәнен беләсеңме, достым? Нәкъ шулай. Каньон текә кыялы, тар төпле, тирән елга үзәне. Төньяк Американың төп халкын башта индейцлар һәм эскимослар тәшкил иткән. Алар материкта европалылар килгәнче яшәгәннәр. Бу кыйтга турында сөйләгәндә бөтен кеше ике зур илне, Америка Кушма Штатлары һәм Канаданы күз алдына китерә. Син Төньяк Америкада 23 ил барлыгын белә идеңме? Бу хакта онытма, достым. Син кукуруз яратасыңмы? Мин бик тә яратам. Әмма моңа кадәр мин бөтен дөньядагы кукурузның яртысыннан артыгын Төньяк Америкада үстерүләрен белми идем. Ел сайын кукуруз сабаклары һавага таба үсеп, яфраклары саргайгач, америкалылар фермаларга барып, көзге фестивальләр үткәрәләр. Кукуруздан лабиринтлар ясыйлар, күңел ачалар. Кабаклар өлгергәч, тагында кызыклырак хәлләр башлана. Бу кабаклар шартлавы. Син дөрес ишеттең. Кабакларны һавага чөяләр һәм шартлаталар. Монда кабакларның үзләреннән кала бар кеше күңел ача. Сау булашканчы тагын берничә кызыклы фактны исеңә төшерәм. Төньяк Американың иң зур шәһәре Мехико. Канада мәйданы буенча дөньяда икенче урында торучы ил. Ул Төньяк Америкада урнашкан.
Төньяк Америкада бик еш кына җимергеч торнадолар барлыкка килә. Төньяк Америкада 7 рәсми тел гамәлдә. Инглиз, испан, француз, гренланд, нидерланд, гаитян, креоль телләре. Папиаменто, гаитян, креоль телләре. Дөньяда нинди генә телләр юк. Белемле кеше югалмас ди, татар халык мәкале. Сәяхәтебез белемнәреңне арттырырга булышкандыр дип ышанам. Бүгенгә сау бул, достым. Очрашырбыз.